Моңаршы югалганнар да. Кара әле бу кайдан? Локтан. Ул бер-беребезне үтергәнне тели. Мин аны туктатырга тиеш. Миңа ышанганы. Гафу ит, юк. Сәйет. Кит, мин аны чыгарам. Юк. Әйдә бергә. Кит, Сойерны коткар. Мин сине ташламыйм. Мин сине яратам, Сун. Мин дә сине яратам. Джин һәм Сун Хәерле иртә. Хәерле иртә. Мин иртәнге аш әзерләдем. Син ярма тартмасын ачкансың аны, ә моны иртәнге аш әзерләү дип атап булмый. Син бүген концертка киләсеңме? Әлбәттә. Әниең дә киләме? Әйе. Ә нәрсә? Тагын сәер булмасынмы? Нигә алай? Сәер булма. Яхшы. Хәерле иртә. Хәерле Сәлам. иртә. Ярма телисезме? Әйе, рәхмәт. Хәлең ничек? Әйбәт, ләкин төнлә ул тибенергә ярата. Джек Шепард. Исәнмесез? Мин Ашаник оешмасыннан. Сезнең югалган йөкне таптык. Әтиемнең табутын таптыгызмы? Әйе, әфәнде. Кич белән Лос-Анджелеста булачак. Рәхмәт, бу яхшы яңалык. Әлбәттә, әфәнде. Соңга калу өчен гафу үтенәбез. Сау булыгыз. Мин моны гына эшли алам. Ләкин бераз авыртачак. Ядра үтәли чыккан. Текмәсәм инфекция башланачак. Яхшы. Гафу ит. Аларның кызы бар иде. Аның исеме Чи Йонг. Джин аны күрмәгән. Моны Лок эшләде. Син аны үтәргә тиеш. Беләм.